Мөмкинлекләре шикле балалар өчен республикабыз тарафыннан төрле ярдәм программалары гамәлдә. Алар өчен төрле дәрәҗәдәге чаралар үткәрелә, махсус театр студиялар ачыла. Шундыйларның берсе Кәрим Тинчурин театры каршында эшләп килүче Могҗиза театр студиясы. Тиздән 18 майда алар 6-нчы театраль сезонын яба. Бу турыда тулырак бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Могҗиза театр студиясының кураторы, баш администраторы Зөлфия Бәшәрова һәм студия шәкерте Анель Имамиев таныштырыр. Әңгәмәне Олия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез, Хәерле көннәр. Менә инде Могҗиза театр студиясы тагын бер сезонын ябарга җыена. Эшчәнлекләр ничек бара? Бу студияга кемнәр йөри? Сөйләп китегез, Зөлфия ханым. Әйе, безнең Могҗиза театр студиясы Алла бирса 18 майда үзенең 6-нчы театраль сезонын яба. Белгәнегезчә инде безнең студия 2019 елның март айында эшли башлаган иде. Бу «Во благо вместе» хәйрия фонды белән берлектә безнең театрыбыз Фәнис Мусагыйтов инициативасы белән оешкан театраль кружок. Кружокка безнең мөмкинлекләре шикле балалар йөри. Ул үзенчәлекле студия дип әйтергә кирәк. 2019 елдан алып, хәзергә кадәр безнең студияга 15 бала йөри, 15 бала шөгыльләнә. Без инде үзебезнең ел ахырында отчетный дип әйтергә кирәк, спектакльме, концертме күрсәтәбез. Аның белән генә шикләнеп калмыйбыз. Ел дәврендә һәр бәйрәмгә туры китереп үзебезнең концерт программаларын әзерлибез. Шуның белән берлектә фестивальләрдә, конкурсларда катнашып, уңышлы 1-нче, 2-нче урыннар алып барабыз. И студиябызга иң баштан ук 19 елдан ук йөри башлаган балаларның берсе Анель Имамиев. Иң беренче булган безнең шәкертләребезнең иң беренче адымнарын ясаган балаларның берсе ул. Анель, син дә сөйләп кит әле, ничек сиңа бу театраль студияга йөрүләр, нинди рольләр башкардың инде бу еллар дәврендә? Мен бу студияга 2019 елдан бирле йөрим. Бүгенгесе көндә минем 5 ролем бар. Менә хәзер Айли замана дигән әйтеп киткән яңа премьера театраль тамаша концертный спектакль чыгарабыз инде. Анель, әйдә инде менә берәр ролеңнан үзегендә сөйләп китерсең бәлки. Әйе, Зөлфия Фәргатовна әйтеп китте, без бу театраль тамашаны бергә әниләр белән куябыз инде. Һәм мин үземнең әнием белән анда шигырь сөйлим. Әни аны үзе язган. Һәм инде шул шигырьдән өзек сөйләп китәсем килә сезгә. Мин әнием, шушы елларда сыкландым бит синең ныклыкка. Һәр мизгелдә ишетеп яшәдем мин. Булдырырбыз, улым, курыкма. Менә хәзер нинди горур булып, басып торам синең алдыңда. Барсы да синең тырышлыгың, синең җаның, һәрбер санымда. Әлбәттә, без алга таба да уңышлар теләп калабыз. Инде менә булачак театраль тамаша турында да сөйләп китик. Айли замана дип аталган. Бу нидә дә булса пьесага нигезләнеп эшләнелдеме, әллә инде сценарийын үзегез яздыгызмы? Моның бит инде режиссеры Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Зөфәр Харисов. Режиссер Зөфәр абый Харисов безнең театр студияның укытучысы. Шулай ук безнең әйтеп үтәргә кирәк, студияда Зөфәр абый белән берлектә тагы 2 артистыбыз шөгыльләнә. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Наумәтова, ул сәхнә теле дәресләре бирә, һәм Салават Хәбибуллин, ул сәхнә хәрәкәте, биюләр куя. 2024 ел гаилә елы. Гаилә елы булганлыктан без инде үзебезнең балаларны гына күрсәтеп түгел, балаларның гаиләләрен күрсәтеп, әти-әниләр дә балалар белән берлектә сәхнәдә бу тамашада катнаша. Менә инде Зөлфия ханым бу театраль тамаша турында сөйләдегез, кызыктырдыгыз. Кая була бу һәм кайсы көнне күрергә мөмкин? Безнең Айли замана дип аталган театраль тамашаны 18 май көнне сәгать 12-дә Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә күрергә була. Менә инде без бераз гына серне ачтык. Бу тамашада балалар белән бергә әти-әниләр дә катнаша икән. Менә алга таба планнарыгыз, бәлки инде сез яңа сезонга яңа театраль тамаша яки спектакль әзерли башлагансыздыр. Бар.
яңа спектакль. Бар, әгеммәле киноны сиребезне ашы битермик. Бар планнарыбыз зурдан. Яңа спектакльгә тотынабыз, Алла бирсә. Менә сез әле әйтеп киттегез, төрле фестивальләрдә дә катнашабыз дип, бәлки әле гастрольләр дә ачып җибәргәнсездер. Әйе, без үзебезнең театраль командабыз белән гастрольләргә дә йөрибез, төрле картлар йортына. Анда инде без үзебезнең матур спектакльләрне тамашачыга күрсәтәбез. Әйе, әлбәттә, шикләнеп калмыйбыз үзебезнең театрдагы эш белән генә. Төрле районнарга йөрибез, менә Анел әйтеп китте, картлар йорты, балалар йорты. Шуңа күрә кружок студиябыздагы эшебез гөрли, Аллага шөкер. Театраль студия шулай гөрләп торсын, сезгә зурдан-зур уңышлар юлдаш булсын. Бу театраль студияда эшләгән укытучыларга, әти-әниләргә, балаларны йөрткән әти-әниләргә һәм инде балаларның үзләренә менә инде Анел мисалында күреп торабыз, шундый талантлы балалар йөри икән, зурдан-зур уңышлар юлдаш булсын сезгә. Амин. Зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур.